Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Мин Шиябова Айгөл, Ак мәчетнең өченче курс шәкерте. Чыгышымның темасы, Исламда гаилә, балалар тәрбияләү институты. Гаилә, җәмгыятьнең нигезе, аның беренче оешкан төркеме. Шулай булгач, милләтнең бөтенлеге, бердәмлеге һәм саулыгы гаилә ныклыгына турыдан-туры бәйле. Димәк, милләтне савыктыру, аеруча хәзерге чорда яшьләр арасындагы рухи-әхлакый вәзгыятьне җайга салу эшен гаиләне савыктырудан башларга кирәк. Гаилә ислам кануннарына нигезләнеп яшәсә генә тотрыклы була һәм үз вазыйфаларын, беренче чиратта, балалар тәрбиясен үти ала. Чөнки ислам дине ул, дөньяга бердәнбер дөрес караш һәм сәламәт яшәү рәвеше. Динебез кешенең җанына, акылына, тәненә, иҗтимагый мөнәсәбәтләренә зыян китергән һәр нәрсәне тыя, файда китергәннәрен әмер итә. Бүгенге көндә тискәре күренешләр, әхлаксызлык, бәхетсез гаиләләр артканнан-арта бара. Кызганычка каршы, аларның килеп чыгу сәбәпләре тиешле дәрәҗәдә ачыкланмый, тикшерелми. Чирне иртәрәк белү, дөрес диагноз кую авыруны уңышлырак дәвалау өчен кирәк, югыйсә. Балаларны сәламәт, әхлаклы, җәмгыятебезгә файдалы, кешеләргә хөрмәтле, мәрхәмәтле, эш сөючән итеп үстерү өчен ислам нигезләрен үзебезгә дөрес аңлау, диннең асылын яшьләргә ирештерү һәм шәхси үрнәк күрсәтү мөһим. Бу теманың актуальлеге дә шуннан гыйбарәт. Бала чагында алынган тәрбия чәче агарганчы аның белән була. Бала чагында алынмаган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы да өйрәтә алмас, дигән Рзаэтдин Фәхретдин. Бала тәрбияләү процессы өч этапка бүленә. Беренче этап, туганнан алып 5 яшькә кадәр. Монда карын, күкрәк, гаилә һәм хезмәт тәрбиясе керә. Ананың балага узуы мәгълүм булгач ук, карын тәрбиясе башлана. Йөкле ана үзенең һәр гамәлен баланың Аллаһы Тәгалә, үзе, әтисе, гаилә әгъзалары белән бәйләнешенә юнәлтә. Локман сүрәсенең ундүртенче аятендә әйтелгәнгә нигезләнеп, күкрәк тәрбиясе ике ел дәвам итә. Фән галимнәре исбат итүенчә, шушы ике ел эчендә бала физик һәм рухи, әхлакый тәрбия нигезләренең 80 процентын ана сөтеннән ала. Гаилә тәрбиясе чорында бала үзенең туган-тумачаларын, кардәшләрен танып белергә өйрәнә. Яшәешнең иң гади кагыйдәләренә, пөхтәлеккә, чисталыкка, йомыш үтәргә өйрәнә. Абый-апа, сеңел-энеләренә карата җаваплылык хисе сизә башлый. Хезмәт тәрбиясе дә шушы чорда башлана. Бала тәрбияләүнең икенче этабы биш яшьтән 12 яшькә кадәр дәвам итә. Монда мәктәпкәчә рухи һәм җенси тәрбия керә. Мәктәпкәчә тәрбия дәверендә бала физик сәламәтлекне ныгыту кагыйдәләрен үзләштерә, тирә-як табигатен танып белергә өйрәнә, догалар ятлый, хәреф таный башлый, унга кадәр исәп-хисап гамәлләрен башкара. Сөйләм байлыгын арттыра, табигый ихтыярга таянып, кулыннан килгәнчә төрле эшләр башкара. Зурлар һәм кечкенәләр белән аралашу кагыйдәләрен үзләштерә. Рухи тәрбия ислам нигезләрен өйрәнүгә, Аллаһы Тәгаләгә иман китерүгә, Коръән Кәримнең балалар өчен эшләнгән тәфсирен үзләштерүгә, Коръән буенча гамәл кылуга нигезләнә. Аллаһка мәхәббәт тәрбияләү нәтиҗәсендә баланың үз-үзен тотышында беренче тәкъвалык сыйфатлары күренә. Мондый нәтиҗәгә ирешү өчен ата-ананың гыйлемле булуы һәм күркәм шәхси үрнәк күрсәтүе шарт булып тора. Җенси тәрбиянең төп юнәлешләре, балаларга ярату, җенси тартылу, якынлык төшенчәләренең мәгънәсен аңлату, чисталык, пөхтәлек, пакьлык кагыйдәләренә һәм кызларны булачак ана, егетләрне булачак ата вазыйфаларын башкарырга өйрәтү, кызлар белән егетләрне аерым тәрбия кылу, бер гаиләдәге балигъ булган кыз һәм ир балаларга аерым торак урыны булдырылырга тиеш. Өченче этап 12 яшьтән алып 16-18 яшькә кадәр дәвам итә. Бу чорда булырга тиешле иҗтимагый тәрбия адәм баласының Аллаһы Тәгалә каршында тигезлеген тану, зәгыйфь, гарип, ятим кешеләрне, ятим кешеләргә ярдәм итү, хәрам белән хәләлне аерырга өйрәнү, байлыкка кызыкмау, хәерчелекне булдырмау кирәклеген аңлату юнәлешендә бирелә. Һәркем үз баласын тәрбияле, итагатьле, эш сөючән, кешелекле, белемле итеп күрергә тели. Ләкин теләк кенә җитми. Тәрбия алымнарын белү, шулардан дөрес файдалану зарур. Еш кулланыла торган тәрбия алымнарының беренчесе, ата-ана үрнәге. Балада тәрбияләнергә тиешле сыйфатларга иң элек ата-ана үзе ия булырга тиеш. Чөнки бала ата-ана гамәлләрен күреп үсә, күп очракта аларга охшарга тырыша. Икенчесе, инандыру алымы, ягъни баланы теге яки бу нәрсәгә ышандыру. Өченчесе, балага ышаныч күрсәтү, шулай ук бала тәрбияләгәндә, читләтеп йогынты ясау, боеру, аңлату, өйрәтү, теләк белдерү, киңәш-нәсыйхәт бирү, хуплау, бүләк бирү, вәгазь тыңлау, дога уку, ураза тоту, гаепләү, шелтәләү, сүз куешу, тыю ысулларын да кулланырга мөмкин. Гаилә корганда, яшь буынны тәрбияләгәндә Коръәнгә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлламнең сөннәтенә нигезләнергә кирәк. Чөнки дини тәрбия кешенең рухи көчен, сәләтләрен ачарга булыша һәм гасырыбызга хас авыруларны, заман афәтләрен кисәтү чарасы булып тора. Ризаэтдин Фәхретдинчә әйтсәк, дин ул, бу дөньядагы иң изге сыйфатларны сугаручы илаһи бер чишмә. Аллаһы Тәгалә үзенең динен аерым бер кешенең яисә аерым бер җәмгыятьнең тормышын төзәтер өчен генә түгел, бәлки барлык халыкларның юлын яктыртучы нур итеп, аларны караңгылыктан яктылыкка чыгаручы чыгару өчен җибәргән. Шулай итеп, Исламда гаилә тәрбия институты буларак үз эченә мөселманча тәрбия нигезләрен ала. Тәрбия ысуллары ислам дине кагыйдәләренә нигезләнгән вакытта гына әхлаклы кеше, гаилә, җәмгыять тәрбияләү мөмкинлекләре барлыкка килә. Чыгышым тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.